Мөхтәрәм милләттәшләр, исәнмесез? Бүгенге тапшыруның беренче сәламен без үзебезнең тугрылыклы булып калган тамашачыбызга Иске Атлаш авылында гомер кичерүче Хасьянов Рәшит Яхеевичка юлларбыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Шул форсаттан аны яраткан хатыны Зәгидә Мусеевна, улы Руслан, тормыш иптәше Гөлнара, Рушан, тормыш иптәше Альбина, аныклары Салават, Ландыш, Самира һәм Сабрина, яңа Терешка авылыннан кыдалары Гөлфия Загидулловна һәм Васим Расимович ихластан котлыйлар. Безнең кадерле кешебез 1952 елны Тула өлкәсе Ефремово шәһәрендә дөньяга килә. Бары 5 яшь вакытында ул Иске Атлаш авылына күчеп кайта һәм гомерен шушында үткәреп килә. 1975 елны күрше авыл кызына гашык булып гаилә кора һәм ир атка тиешле булган 3 төп вазифасында үтәп, агач утырта, өй сала, 2 улын да бу дөньяга китерә. Хәзер инде 2 баласы да анардан үрнәк алып, матур гаиләләре белән яшәп киләләр. Бабайны бәхетле итеп оныклар бүләк иттеләр. Күпчелек хезмәт еллары аның ашыгыч ярдәм машинасын йөртүче булып уза. Хәзерге көндә лаеклы ялда инде киебез. Кадерле тормыш иптәшем, бердән-берем, йөрәгемнән ташып чыккан хисләр таң җилләре аша сиңа кытлау булып бары бирешсен. Син булдыклы ир, улларыбыз өчен кайгыртучан әти, барлык туган, дусларың өчен төпле киңәшче. Синең белән генә, хәтта кара көндә бөтен кайгыларым югала. Синең белән генә үрмәгелдәй бергә яшәү рәхәт якты дөньяда. Безнең өебезнең ямьле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән иң якын кеше. Сөекле әткәемнең бүген олы юбилее. Хөрмәтле әтием, мин сине ихлас йөрәктән котлыйм. Син минем өчен гомер буе иң якты үрнәгем булып торасың. Синең куллардан да уңганрак, синең йөрәгеңнән дә киңрәк, изге йөрәк юктыр дөньяда. Яшә әтиебез, бер дә картаймалы. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Без бәхетле әткәй син булганга, балам диеп изелеп торганга, рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа. Бүген тагын бер ел тулганда. Кадерле Рәшит Яхеевич, якыннарыгызның бар җылы теләкләре тормышка ашсын. Бәхетле булып, матур гомер кичерегез. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәнең хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын
каршы ала матур капка төбүндө көңүллөр бесейене алар исәнлегенә әтеемнең капкалары гел шулай ачык дөрсүн әле тагы узак еллар күршергән